Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Мин Гаяз абый, Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче Татар гимназиясының математика укытучысы. Һәм без сезнең белән бүген Сабантуй журналында гади математика рубрикасын башлап җибәрәбез. Без мәктәптә төрле телләр өйрәнәбез. Татар теле, рус теле, кемдер инглиз теле белән испан теле. Әйдәгез, мин сезне математика телендә сөйләшергә өйрәтеп карыйм. Әйдәгез, бик гади мисалдан башлыйбыз. Мәсәлән, безнең бар бер алма. Bir алмага кушабыз, тагын bir алма. Bir алмага bir алма кушкач, безнең килеп чыга 2 алма. Карыйбыз икенче мисал. Безнең бар 3 каләм. 3 каләмгә кушабыз 2 каләм. Üç kalemge 2 kalem kuşkaç bizning kelib çıga 5 kalem. Devam etamiz. Bizning masalan var 4 top. 4 topga biz qo'shamiz 3 top. Nindi javob kelib chiqdi, kommentariyaga yozing'iz. Biz devam etamiz. 4 topga 3 top qo'shgach bizning kelib chiga 7 top. Хәзер әйдәгез, авыррак мисал чишеп карыйбыз. Мәсәлән, безгә 4тән 1гә 4тән 1не кушарга кирәк. Нинди җавап килеп чыга микән? Әйдәгез, бу мисалга сүзләр ярдәмендә карыйбыз. Мәсәлән, 4тән 1 ул ширек. 1 ширек. 1 ширеккә кушабыз, тагын 1 ширек. Нинди җавап килеп чыга микән? 1 ширеккә 1 ширек кушкач, безнең килеп чыга 2 ширек. Әгәр дә без 7х-ка 2х кушсак, безнең нинди җавап килеп чыга? Комментарийларга языгыз. 7х-ка 2х кушсак, безнең 9 X килеп чыга. Без сезнең белән карап үттек. Әгәр дә без математиканы тел дип карап китсәк, без сезнең белән башлангычта укыган килеш 7нче һәм 8нче сыйныф мисалларын шиша алабыз. Хәзер безнең 4тән 1гә 4тән 1 кушу мисалына кире кайтабыз. 4тән 1 ул ширек. Әгәр дә без 1 ширеккә 1 ширек кушсак, безнең килеп чыга 2 ширек. Шуның белән безнең дәресебез тәмам. Исегездә калдырыгыз. Әгәр дә сез математиканы яратасыз икән, математика да сезне яратачак. Безнең дәрес ошаса, лайк куй, каналга языл һәм киләсе очрашуларга кадәр.